Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Электрон терминал аша табибка кабул итүгә язылып булмый. Ни өчен шәһәрдәшләр үз вакытында тиешле медицина ярдәмен ала алмый, бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Тукталышларда урнашкан алкоголь сатучы кибетләр саны кими бара. Эшмәкәрләр нинди бизнеска күчә, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре турында кино төшереләчәк. Хәзер аның сценарийын фәнни консультантлар тикшерә. Электрон терминал аша табибка язылып булмый. Поликлиникага инде икенче көн рәттән киләбез, нәтиҗәсе юк. Чаллы ТВ-ның кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр шундый иштәлектәге хәбәр белән мөрәҗәгать итте. Сүзләренә караганда, терапевтка язылу өчен иртәнге сәгать 7-дән килеп чиратта торырга кирәк. Бу ни белән бәйле һәм ни өчен кеше үз вакытында тиешле медицина ярдәмен ала алмый? Бу хакта Ләйсән Ханова сюжеты. Иосиф Комаровка 70 яшь. Ул инде терапевтка язылыр өчен поликлиникага 2 көн рәттән килә. Тик нәтиҗәсез. Ничек тиеш шулай электрон терминал аша язылырга тырышкан. Тик иртәнге онда инде бер талында калмаган иде дип зарланды шәһәрдәш. Чтобы терапевту попасть, надо прийти в 7 часов и попробовать у терминала записаться. А тут толпа 100 человек, и как вот людям пожилым, их там это самое, ну бесполезно. Вот вчера я попробовал, 10 это самое, терминалы уже свободные, в поликлинике нет никого, записи нету. Даже, допустим, говорит, на 28 число нету записи. Башка пациентларда шундый хәлдә. Радигалиев та табибка языла алмаган. Бу поликлиника бүгін икенче тапкыр киләм терапевтка язылу өчен. Ну, пока результат юк. Кичә килдем. Иртән анда әйттеләр, что пока запись бетте бу атнага дип инде. Бүген килдем, бүген тоже вот запись юк. Ну, живой очередь буенча кирип караган, терапевт буенча. Электрон терминал һәр көнне иртәнге сәгать 7-дә эшли башлый. Терапевтка исә нибары 20ләп кеше языла ала. Поликлиниканың бүлек башлыгы Галина Сухова аңлатуынча, соңгы вакытта ОРВИ һәм грипп белән авыручылар арту сәбәпле табибларга мөрәҗәгать итүчеләрнең дә күбәюе күзәтелә. Өстәвенә 2 терапевт үзләре дә авырып киткән. Берсе отпускта. Бу талоннар җитмәвенә китерде. Кыенлыклар вакытлыча диделәр безгә поликлиникада. Если запись к терапевту недоступна, но если вы ощущаете какое-то недомогание, если у вас температура, головные боли или высокое давление, вы всегда можете обратиться к нам в дежурный кабинет, либо к фельдшерам. 107 кабинет, дежурный кабинет 102, без предварительной записи. Шулай ук табибның алдан язылмаган кешеләрне кабул итү сәгате дә бар. Тик бу вакыт больничныйдагы кешеләр өчен каралган. Кайчан кайсы табибка язылып булганлыгын белгечләр услуги РТ кушымтасыннан карарга киңәш итә. Иосиф Комаровка килгәндә исә шәһәрдәшне шушы көннәрдә табибка чакырырга вәгъдә иттеләр. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема бер часа шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Сыра урынына эшмәкәрләр чәчәк һәм калмы ризыклары сата башлаган. Башкарма комитет алкоголь инспекциясе полиция тарафынан үткәрелгән чаралар нәтиҗәсендә тукталыш павильоннарыннан алкомаркетлар юкка чыкты. Исегезгә төшерәм, эшмәкәрләрне берничә тапкыр административ җаваплылыкка да тарттылар. Аренда килешүләрен өзү белән дә янадылар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Әле күптән түгел генә медицина шәһәрчеге тукталышында алкоголь сата иделәр, ә хәзер исә биредә чәчәкләр кибет урнашкан. Мондый мисаллар шактый дөрес, кайберләре яңа бизнес төрләренә төшенгәнче бинаны арендага бирә башлаган. Күбесе тукталышларда алкоголь сатырга ярамый дигән законга каршы килеп эшләү кесәгә сукканны аңлаган. Кайберәүләр закон бозучылар исемлегенә ешеләккән. В таких торговых объектах, как магазин «Иволга», это 30-й комплекс, магазин «Чинара», это Шишкинский проезд, следующий магазин «Медгородок», на остановке «Медгородок». Если там раньше реализовывалась пивная продукция, то сегодня вы увидите, что эти магазины переквалифицировали свою деятельность. Дөрес, мондый үзгәрешләргә кайчакта сатып алучылар әзер түгел. Мисал өчен, гадәт буенча кайбер чәчәк һәм пешемнәр кибетләренә кереп, сыра сораучылар бар. Да, заходят и утром пиво спрашивают. Часто вот каждый Ну, не часто, но выходные постоянно. Каждые выходные приходят, спрашивают, в воскресенье особенно.
Алкоголь инспекциясы хезмәткәрләре тикшерүләрне дәвам итә. Нигездә алар халык контроле порталына килгән зарлар буенча чыга. Аеруча шәһәрдәшләр сыраны кичке 10-нан соң сатуга зарлана. Гыйнвар айында инспекторлар куллану вакыты чыккан сыра сату, алкоголь эчемлекләрне ЕГАИС системасында теркәмичә сату очракларын ачыклаган. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яулык станциясынан чыгу юлы бар, тик чыгып китеп булмый. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, моның сәбәпчесе юл өстендә калдырылган авыр йөк машиналары. Яулык станциясына кергән автомобиль йөртүчеләргә кай вакыт юл йөрү кагыйдәләрен бузарга туры килә. Мәрьям Файрушина дәвам итә. Яулык станциясы металлургический урамында урнашкан, биредә чыннан да чыгып китүе кыен, юл фуралар белән тулы. Бәлки автомобильләрнең күплеге моннан берничә метр ераклыкта урнашкан авыр йөк машиналарын ремонтлау сервисы белән бәйледер. Яки бу машина йөртүчеләргә транспортларын калдырып торырга уңайлы урындыр. Нәрсә генә булмасын, фураларның хуҗалары төгәл җавап бирә алмады. Не могу ответить на это. Почему? Не знаю. Яулык станциясына керүчеләр фураларны уратып уза. Кай вакыт юл йөрү кагыйдәләрен бозып, кергән юлдан чыгып китәргә мәҗбүр булалар. Биредә авыр йөк машиналары булмасын иде диялар. Да нет, конечно. Все они забивают постоянно. Яулык станциясы хезмәткәрләре әлеге проблеманың инде берничә ел дәвамында кабатланганын әйтте. Авыр йөк машиналарының соны гадәттә иртә һәм кич белән арта. Биредә торган фураларның күбесе бер транспорт компаниясына карый. Әлеге оешмада исә фура йөртүчеләр механикларда билгеләнер өчен генә туктый дип аңлаттылар. Яулык станциясының җитәкчелеге бу проблеманы чишү өстендә эшлибез диделәр. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре турында кино төшереләчәк. Быел август аларның җәзалап үтерелүенә 75 ел тула. Фильмның сценарий авторы һәм режиссеры Насур Юрушбаев. Ул 30 елдан артык Германиядә яшәгән, моңа кадәр татарларның һәм башкортларның икенче бөтен дөнья сугышында катнашулары турында берничә фильм төшергән. Яңа фильм «В чем твой подвиг, Муса» дип атала. Хәзер аның сценарийын фәнни консультантлар тикшерә. Рольләрне күпчелек Татарстан актерлары башкарырга тиеш. Кино быелның мартыннан киләсе елның августына кадәр төшереләчәк дип хәбәр итте безнең программага режиссер үзе. Кино бик зур булачак, 2 сәгатьтән дә артыграк. Төшерү күбрәге Казанда була, Польшада, Германиядә һәм Франциядә. Кинода инде Муса Җәлилнең ничек сугышка китүе, аның сугышуы, әсирлеккә эләгү һәм аннан кала Германиядә фашистларга каршы көрәшү турында. 13 февраль көнне 15 сәгатьтә тарихи туган якны өйрәнү музеенда Совет гаскәрләрен Әфганстаннан чыгаруга 30 ел тулуга багышланган «Тере хәтер» исемле күргәзмә ачылачак. Экспозициядә Совет солдатлары киемнәре, Әфган халкының милли киемнәре һәм башка экспонатлар тәкъдим ителәчәк. Сугыш хәрәкәтләре ветераны Ринат Шафиковның график эшләре күргәзмәне тулыландырачак. Авторның сугыш туктап торган арада ясаган 40-тан артык рәсемендә бергә хезмәт иткән солдатлар, аларның кичерешләре чагылыш тапкан. Моннан тыш музейда интерактив мәйданчыклар да эшләячәк. Фотозонада хәрби киемнәре белән шулай ук кораллар янәшәсендә фотога төшәргә мөмкин булачак. Электрон тирда музей кунаклары үзләрен төс атуда сынап карый алачаклар. Күргәзмә көн саен 14 февральдән 2 апрельгә кадәр 9-дан кичке 5-кә кадәр эшләячәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем с 13 по 15 февраля на всероссийские выставки «Машиностроение», «Металлообработка», «Металлургия», «Сварка», «Промышленная безопасность» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспокама» «Набережные Челны». Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки-банк», публичное акционерное общество. Кировская меховая фабрика представляет новую коллекцию норковых шуб. Скидки до 30% с 15 по 17 февраля в ТК «КамАЗ», город Набережные Челны.